Hazır көз алдыңызға келтіріңіз, bir мужик отына бойы эшләгән, орган, хатыны мазга шейни, нервлары чыгып беткән, нишләргә белмим, бу ауга барырга уйлаган, охота. Моны әнисе хатыны инде бер үзен генә җибәрмәгән. Әти? Нәрсә? Тагын! Сиңа абыяң җитмәдеме? Әти! Анда аю! Мин абыйыңа 2 тапкыр аттым, что ли? Әйе! Ох, не повезло аңа. Кемгә? Аюга. Зал күләчәк. Авыл темасы кайгырта барасын, ләкин нишләп авыл белән